TV. Буат Нада, шоу без топшыруында Булат Байрамов белән Ләйсән Ғимаева концертларына нишек әзерләнәләр? Әзерлек бара инде. Җырлы гаиләнең төпшек кызлары балалар бакчасын нишек кабул иткән? Берсе тыныш кына мультик карап утыра, икенчесе ишләрен эшли бугаймы? Җырчыларның кайсы усалрак? Булатмы, Ләйсәнме? Әйе, мин. Иҗади гаилә Ләйсән Ғимаева һәм Булат Байрамов белән кызыклы репортаж. Шоу без. Без йолдызлар турында барысын да беләбез. The MTV.